Газета-журналларга яздыру кампаниясе барышында подписка бүләге акциясе гамәлдә. Акция кысаларында әти-әниең, туганнарың, аз керемле, күп балалы гаиләләр, өлкәннәр, инвалидларны хәйрия максатында газета-журналларга яздырып, игелекле гамәл эшләргә була. Шул рәвешле зәйлиләргә ярты ел атнасына бер мәртәбә район газетасы килеп, бу игелекле гамәлне искә төшереп торачак. Акцияга район советы һәм башкарма комитет коллективы теләп кушылды. Район башлыгы Разиф Кәримов иң беренчеләрдән булып Зәиф Оклары һәм Новый Зай газетларын берничә күп балалы гаиләгә яздырды. Без инде менә соңгы елларда газета белән бергә яшибез дип сөйлибез бит инде. Шулай яшибез дә үзебезнең халкыбызны, районыбыз халкын һәр вакытта да яңадан-яңа информация белән тәэмин итеп торабыз. Шуңа күрә татарчамы, русчамы газет кайтканда инде ул гел икенче яңалык үзебезнең район турында мәгълүматны белеп торабыз дип әйтәсебез килә. Соңгы вакытта инде менә бу шушы 2 ай эчендә халкыбызда ул икенче тапкыр уятып җибәрде кешенең әле ярдәмчел булуларын бездән төрле яклап күрдек. Шул маскалар, башка төрле әйбер биргәндә, шул продуктовый наборларда да гел уйламаган кешеләр, аларның үзләрен афишировать итмәсәләр дә бик күп ярдәмнәр күрсәттеләр. Шуңа күрә инде бүген инде җитәкче редакциянең җитәкчеләре бик инде кыенсынып кына әйткән булсалар да, без инде әйттек, әйдә оештырыйк бу ярдәм язуларын оештырыйк дип. Шуңа күрә бүген без күп балалы гаиләләргә берничә газета яздырып, аларын да үзебезнең районның тормышы белән таныштырып китәчәк булдык. Аз керемле, күп балалы гаиләләрне район газетларына яздыручылар арасында Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов, прокурор Ринат Эркәримов, эшмәкәр Риф Әхмәтҗанов, Рамил Шәйхразиевлар да бар. Язылу кампаниясе 27 июньгә кадәр дәвам итә. Игелекле гамәл кылырга вакыт бар әле. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.